Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün inşallah Teala Zilhicce ayı turunda sileşip gitarız. Çünkü bizning hazır Müslüman kalenderi boyunca Zilhicce ayı bara. Zilhicce ayı özünün isiminden görüngençe Arap tilinden biz onu tercüme etsek, ol indi Hac ayı dip tercüme etile. Şolay Zilhicce ayı İslam kalenderinde soңгы ay. Yani bizning kalender bilan aytganda dekabr bulayını şolay. Соңгы ай булганга күрә, әлбәттә, елны, мөселман елын, мөселманнар ничек тәмамлыйлар? Матур итеп тәмамлыйлар хаҗ кылып. Без декабрьдә ничек тәмамласак, шулай бит инде бәйрәм итеп, яңа ел каршылап, туганнар белән җыелып, күңел ачып, мөселманнар каршылыйлар мөселман яңа елын шулай бит инде һәм соңгы айны хаҗ кылып. Бу иң зур бәйрәм. Аллаһ Тәгалә хузурында ул әйткән вазифаны үтәү һәм Аллаһ Тәгаләнең безгә мәҗбүри кылган, фарыз иткән бер гамәлен, 5нче нигезен хаҗ кылуны мөселманнар үтиләр. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә хаҗ кылу дигән нәрсә, менә бу ай белән бәйле вакыйгалар, бу безгә генә хас әйбер түгел, мөселманнарга гына. Чөнки белгәнебезчә, хаҗны кыла беренче булып Ибраһим алейһиссалам һәм аның улы Исмәгыйль алейһиссалам. Алар яһүдләрнең дә, христианнарның эчендә изге затлар шулай. Аларның да пәйгамбәрләре. Димәк, Мәккә белән бәйле булган Кәгъбәтулла, алар белән бәйле булган хаҗ һәм шуның белән бәйле булган бу ай, әгәр дә уйлап карасак, яһүдләр һәм христианнар эчендә изге булырга тиеш. Алар эчендә ул изге булырга тиеш. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, хаҗ белгәнебезчә шулай бит ислам диненә кадәр үк була. Ул мөселманнар уйлап тапкан әйбер түгел. Дөресрәге мөселманнар, әмма Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям түгел. Ул бары тик булган әйберне раслый гына. Ягъни хаҗ булган икән, ул аны раслап куя. Ислам динендә дә бу калачак ди. Һәм аның кайбер рөкеннәрен үзгәртә. Кайбер ямсыз булган әйберләрен үзгәртә. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, хаҗ гамәле шулай бит инде бу бер караганда интернациональ әйбер. Яһүдләр, христианнар эчендә мөһим әйбер дип әйтсәк тә була моны. Әгәр дә тарихи яктан без аны карасак, дини яктан гына түгел шулай. Инде таныйлармы, юкмы, әлбәттә монысы һәрбер диннең үз эше. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Зилхиҗҗә аен безгә кадәр дә гарәпләр зурлаган, мөселманнарга кадәр дә зурлаганнар. Һәм бу ай хәрәм ай булып санала. Зилкагъда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм айы рәттән килә торган шушы 3 ай һәм аннан соң Рәҗәб айы, булар хәрәм айлар. Бу айда кан кыю, сугыш, ызгышлар тыела һәм дә инде әгәр дә башланган икән туктатыла. Әгәр дә барса туктатыла. Шуңа күрә әгәр дә мондый сугышлар, кан кыюлар туктамый икән, бу айны зурлатып, димәк, бу кешеләргә тагын шуның өчен истәмә гынах була, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ма мин айямил амал, ал-гамалу салиху фиха хаббу иля Аллаһи мин һазихил айям." Шушы көннәргә караганда да Аллаһ Тәгалә өчен хәерле көннәр юк ди. Менә без Зилхиҗҗә аеның көннәренә караганда да яхшырак хәерле көннәр юк ди. Бу нинди көннәр, мөхтәрәм кардәшләр? Ягъни ал-айямул гашр. Беренче 10 көне Зилхиҗҗә аеның. Бүген инде аның 3нче көне. Беренче 10 көне Зилхиҗҗә аеның. Бу иң яхшы, иң хәерле көннәр Аллаһ Тәгалә өчен. Хәзерге вакытта. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң яраткан көннәре шушы ди. Һәм сахабалар сорыйлар: "Валал җиһаду фи сабилиллаһи тәгалә?" Хәтта җихад, шулай бит Аллаһ юлында булуда мондан өстенрәк түгелме ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, юк ди. Хәтта җихад та аннан түбәнрәк ди. Шушы беренче 10 көнгә караганда. Илля мәгәр шул кешенең гамәле генә хәерлерәк, кем үзенең җаны белән, малы белән Аллаһ юлына чыгып, кире әйләнеп кайтмаса ди, шулның эше генә зуррак, изгерәк була ди. Бу моннан да изгерәк көннәр, моннан да зуррак көннәр
юк ди мөхтәрәм кардәшләр. Һәм бу көннәрдә кылынган изге гамәлләрдән дә кылынган зуррак изге гамәлләр юк ди. Димәк, бу беренче 10 көне Зөлхиҗҗә аеның безнең өчен ул бу бик яхшы форсат. Гыйбадәт кылырга, изгелек кылырга. Һәм шуңа күрә дә бу көннәрне игътибарсыз үткәрергә ярамый. Безнең өчен мондый көннәр күп түгел. Әгәр дә уйлап карасак шулай бит, елда күп көн андый көннәр күп түгел. Рамазан айы бар шулай бит. Бар безнең Рәҗәб, Шәгъбан айларында берәр төн. Бар менә шушы Гашура көннәре Мөхәррәм аенда. Бар Зөлхиҗҗә аеның 10 көннәре. Ул көннәр күп түгел. Әгәр санап карасаң, ул елның бер 2 аена да тулмаска мөмкин. Шуңа күрә дә бу көннәрне айрым каршы алып, айрым гыйбадәт кылсак, безгә бер нәрсә булмый. Безгә бер нәрсә булмый. Кемдер әйтер шулай бит. О, монда ислам динендә көн сайын бәйрәм, көн сайын гыйбадәт, аны ярар, үтә бетереп булмый инде аның бөтенесен дияр иде. Ләкин ул күп түгел. Ул күп түгел. Шуңа күрә үтәргә була, чыдарга була, түзәргә була, гыйбадәт кылырга була. Алар бик әз мөхтәрәм кардәшләр һәм санаулы гына. Айша радиллаһу анһаның килгән бер хәдистә, Айша радиллаһу анһа сөйли, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вакытында бар иде бер яшь егет ди. Ул бик игътибарлы бер яшь егет иде ди. Һәм Зөлхиҗҗә айы башлану белән ул уразага керә иде ди. Һәм шушы уразага кергәчтен аның турында сөйлиләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Ягъни бер кем дә алай эшләмәй, ул уразатта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сөйлиләр. Менә бер яшь кенә егет ди, Зөлхиҗҗә айы кергәч уразага керә ди. Аның нәрсә әйтерсең аның турында ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, аңа килеп сорый, нәрсә сине мәҗбүр итә шушы көнне ураза тотарга ди. Ник тотасың син уразаны? Бу егет әйтә, и Расулаллаһ ди. Аллаһ Тәгалә каршында минем әтиянем синең өчен корбан булсын ди. Бу көннәрдә хаҗ кылалар хаҗилар ди. Һәм аларның кылган дугалары белән бәлки миңа да шушы бәрәкәт килер. Бәлки мин дә аларның гамәлләрендә катнашырмын, әгәр дә бу көннәрдә ураза тотсам ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм буларны ишеткәч әйтә, бу көннәрдә шушы Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә тоткан һәр бер көн ураза өчен ди. Аллаһы Тәгалә 100 кылны азат иткән кебек савап бирер ди. Шулай ук 100 дия һәм 100 ат Аллаһ юлына биргән кебек савап бирер ди. Шулай ук инде әгәр дә Тәрвия көннәре килеп җитсә ди. Тәрвия көне, бу мөхтәрәм кардәшләр Гарәфә көнне керә. Әгәр шушы көннәр килеп җитсә ди, бу вакытта 1000 кылны азат иткән кебек һәм 1000 дия, 1000 атны Аллаһ юлына биргән кебек савап булыр ди. Әгәр дә Гарәфә көне булса ди, то бу көндә, бу көн эчендә ди 2000 кыл азат иткән кебек булыр. 2000 дия биргән кебек булыр. 2000 ат биргән кебек булыр ди. Әҗр савап ди. Шушы Гарәфә көнендә ураза тотсаң ди. Шулай ук Гарәфә көнендә бер көн ураза тоту башка көннәрдә 2 ел ураза тотуга тиң ди. Гарәфә көнендә ураза тоту. Бер көне шулай бит тотканның 1 ел аңа кадәр һәм 1 ел аннан соң ди. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, шуның кадәр әҗр савабы була Зөлхиҗҗә аенда тоткан уразаларыбызның. Бу садака бирә алмаган, мөмкинчелеге булмаган кешеләргә яхшы зур форсат бит, шулай бит. Аллаһ Тәгалә шундый савап бирә икән, 100 кыл азат иткән, 100 дия биргән, 1000 кыл азат иткән, 1000 дия биргән, яки 2000 кыл азат иткән һәм 2000 дия биргән савапны. Мөхтәрәм кардәшләр, бер дия күпме тора? Бер дия хәзер 200 меңнән артык тора бездә. 250 тора шул чама. 200 мең дип алсаң гына да шулай бит. Бер дияне шуны 100гә тапкырласаң күпме була? Монда килеп чыга шулай 20 миллион. Шуның кадәр садака белән акчаны кем биргәне бар? Шулай бит. Шуның кадәр садака 20 миллион чыгарып бирә. Аны 20 миллионы биргән кеше дә бирми. Булган кеше дә бирми.
20 миллионы булмаган кеше бер көн ураза тотып, шуның кадәр савап ала ала. Әгәр дә 1000 дия санасак шулай бит инде. 200 мең булса, 200 миллион. 200 миллион садака биргән кешене күз алдына китерегез әле, шулай бит. 200 миллион күп акча. Андый кеше акчасы булган кеше дә ул садаканы бирми. 1000 бирергә дә шулай бит әле анда авырлык белән генә 200 миллион. Шушы 200 миллионы булмаган кеше Аллаһ Тәгалә каршында кыямәт көнендә шуның кадәр садака биргән савапны ала. Әгәр 2000 булса, шулай бит инде монда 400 миллион, монда вообще фантастик цифрлар килеп чыга башлый шулай бит. Бу бит әле дия генә түгел, шуның кадәр ат һәм шуның кадәр кыл азат итү. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу математика шулай бит. Дини математика. Без инде санарга өйрәндек бу дөньяви математиканы. Акча санарга өйрәндек шулай бит. Кредит санарга өйрәндек. Киләбез дә, так 1 миллион алам, ничәдер айга, ай сайын шуның кадәр түлим, зарплата шуның кадәр, так монда ашамасам, монда эчмәсәм, монда клубка бармасам, монда бензин салмасам, все түли алам икән. Без моны санарга өйрәндек инде. Ә менә дини математиканы шулай бит санап карасак, бу бит буш урындагы цифрлар түгел бу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бит ул цифрларны булай гына әйтми. Кеше кызыксын дип әйтә. Менә карагыз ди, сез бер дигәнсез шуның кадәр савап эшли аласыз ди. Кеше хыяллана, байсам иде садака бирәсем килә ди. Бу чепуха бу кеше. Садаканы бирергә була, шулай бит. Хәерче килеште. Менә бер көн ураза тот, Зилхиҗҗа аенда. Шуның кадәр савап аласың. Без Аллаһ Тәгалә шантажировать итәбез. Я Раббым, Land Cruiser булса, мин кешеләрне утыртып йөрер идем. Менә авыз ачырга алып барыр идем, алып кайтыр идем. Хыялый. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә алдаламакчы була, Land Cruiser бирсен дип. Хыялый. Изгелекне эшлә, менә син хәзер эшлә ул изгелекне. Нәрсәгә Аллаһ Тәгалә шантажировать итәргә? Бу изгелекләр, бу бит авыр әйбер түгел шулай бит. Ураза тоту авыр әйбер түгел бит инде ул. Киресенчә, кредитка акчаң кала, ипотекага, экономия ашамыйсың. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән менә бу саннар безнең өчен бик мөһим. Һәм белгәнебезчә, менә шушы Зилхиҗҗа аеның 1-нче 10 көне бик кадерле. Ләкин ураза тотыла аның 1-нче 9 көнендә генә. 10-нчы көне ул гаит көне, бу көнне ураза тотылмый. 9 көн ураза тотканнан соң, шушы 9 көн арасында иң мөһим ураза Гарәфә көн. 9 көнне. Ягъни быел 31 августта була инде ул. Шуның 10-нчы көнендә кырбан чалу бу буларга та караганда да зуррак савапны бирә. Нишләп? Менә кырбан чалу, сарык чалу. Бу 2000 дия бирүгә караганда да күбрәк савап бирә. Ни өчен? Чөнки кырбан чалу ваҗиб. Без әйткән уразалар бу нәфил уразалары. Бу сөннәт, буларын тотмасаң гынах булмый сиңа. Ваҗибне үтәмәсәң гынах була. Ваҗиб өчен һәр вакыт савап күбрәк бирелә, сөннәткә караганда. Шуңа күрә кырбан чалу, кырбан көнендә бер сарыкны чалу, бу буларның бөтенесенә караганда да күбрәк әҗер савап бирә, мөхтәрәм кардәшләр. Бер сарык. Әле итен үзеңә калдырасың шулай бит. Плюс тагын шуның өстенә ничә 100 миллион садака биргән кебек сиңа савап языла. Математика, гади математика шулай бит. Ләкин бу математикада хәзерге математикага караганда бу математика кызыграк. Безнең дөньяви математикада бергә берне кушсаң 2 килеп чыга. Дини математикада бергә берне кушсаң миллион килеп чыга. 2 миллион килеп чыга, миллиард килеп чыга. Дини математика кызыклырак ул, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә шушы әҗер савапларын күрсәтергә тели дә инде. Шуңа икенче бер хадисендә шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Гарәфә көнендәге бер көн ураза 2 елга тиң ди. Һәм Гашура көнендә тоткан ураза 1 елга тиң ди. 1 елга тиң ди. Гашура көне Мөхәррәм аенда була, Алла бирсә шулай 10-нчы көнендә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, ни дәрәҗәдә безнең өчен шулай бит
қызыклы һәм әһәмиятле көннәр бу. Хәзерге вакытта мөселман кешесе өчен һәм әлбәттә инде аңлаган кеше өчен. Инде иншаллах русча сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, для начала всех поздравляю вас с началом месяца Зуль-Хиджа. Это последний месяц в исламском календаре, месяц хаджа. И многие наши друзья, братья, сестры уехали в хадж на данный момент. Но есть и те хаджи, которые туда еще не доехали и терпят определенные неудобства. Наверное, слышали, да? В Москве около 700 паломников, хаджиев не могут вылететь. Проблемы с документами, с визами там и так далее. Пусть Аллах Тааля облегчит им, иншаллах, пусть откроет путь. А если это все же не удастся им совершить хадж, пусть Аллах Тааля запишет им саваб хаджа за то, что они видели, за то, что они страдают на данный момент. Также, дорогие друзья, хочется пожелать всем, кто остался здесь, тоже, и кто еще не совершил хадж, даже те, кто совершили, побывать в этих местах и совершить хадж. Потому что это очень радостное событие для мусульманина. Это все равно, что для развратника поехать в Таиланд. Его мечта поехать в Таиланд для развратника, да? Он мечтает оказаться там, все там, впуститься во все тяжкие, как говорится. Это его мечта жизни. Сейчас фильмы снимают, ориентированные на это. Молодые люди мечтают только об этом. Все, они все бросают, чтобы туда ехать. А мусульманин, он об этом не мечтает. Он мечтает всей душой поехать в хадж. Для него это самое священное, самое желанное место. Даже ближе, чем его родина. Ближе, чем его родители. Самое желанное место для мусульманина. Если оно таким для тебя не является еще, значит, что-то не то пока у тебя с сердцем. Потому что есть некоторые люди, имея даже возможность, не стремятся туда. Вот это, дорогие друзья, это уже какой-то немножко такой плохой показатель. Дорогие друзья, первые 10 дней месяца Зуль-Хиджа считаются праздничными, если можно так сказать, священными, хотя это неправильный перевод, но тем не менее, днями для мусульман. В эти дни, дорогие друзья, произошли многие события. Эти дни были ценными даже не только для мусульман сейчас, но и для тех пророков, которые жили до нас, начиная от Авраама, Ибрахима, алейхиссалям, его сына Исмаиля, алейхиссалям, и для последующих пророков. Например, есть в аяте в Коране аят такой. Бисмиллахи рахмани рахим. وَوَغَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً. Когда Муса, алейхиссалям, был в пустыне, он ушел поклоняться Аллаху на 40 дней. В течение 40 дней он говорил с Аллахом. И даже подумали, что Муса, алейхиссалям, уже ушел и пропал. Его племя за эти 40 дней начали поклоняться золотому тельцу. Знаем эту историю, да? Но Аллах Тааля в Коране говорит: мы дали Мусе, алейхиссалям, 30 ночей. И завершили эти 30 ночей еще 10. И таким образом стало 40 ночей. Аллах Тааля говорит в Коране. Зачем Аллаху Тааля употреблять такой сложный оборот? Почему он говорит, мы дали ему 30 дней, потом еще 10 дней? Почему не сказал, мы дали ему 40 дней? Приплюсуй сразу же, да? Когда жена тебе начинает рассказывать, приходит из магазина и говорит, я купила 10 яиц, потом подумала, что не хватит, купила еще 10, а потом еще 20, потом вернулась, купила еще 5. Ты говоришь, заткнись, скажи, сколько купила. Правильно? Ты говоришь, зачем ты мне эту математику делаешь? Сколько ты купила, скажи нормально. Зачем Аллаху Тааля говорить 30, потом плюс 10? Оказывается, встреча Муса, алейхиссалям, с Аллахом должна была быть всего лишь 30 дней. Но Аллах Тааля добавил еще 10, и вот эти 10 дней, это 10 дней Зуль-Хиджа. Это были 10 дней месяца Зуль-Хиджа.
Поэтому Аллах Тааля добавил еще 10 дней, пришли вот эти 10 дней. Зуль-Хиджа сказал, эти благословенные дни, я тебя их добавляю для общения со мной. Для общения с Аллахом Субханаху ва Тааля. Это было для Муса, алейхиссалям. Здесь еще Мухаммада, саллаллаху алейхи, нет. Поэтому Зуль-Хиджа, 10 дней Зуль-Хиджа, это очень важные дни для христиан и для иудеев тоже. И вот в эти 40 дней, когда он находился в общении с Аллахом Субханаху ва Тааля, Мусе, алейхиссалям, было ниспослано Писание. Его заповеди, Тора, была ниспослана в эти 40 дней. Как раз туда входят вот эти 10 дней Зуль-Хиджа. Как для нас важен Лейлятуль Кадр, когда был ниспослан Коран, так для иудеев важны эти 10 дней Зуль-Хиджа, когда к ним был ниспослана Тора. И вот наши муфассиры говорят как раз об этом. Абу Дарда, рады Аллаху анху, сказал: пусть для вас в эти 10 дней будут обязательными пост, мольбы, раздача садака и покаяние. Вот на что надо обратить внимание. Потому что многие спрашивают, а что нужно делать в эти 10 дней? На что нужно особое внимание обратить? В первую очередь это значит пост. Держится пост ураза. Держится только 9 дней до Арафа. 10-й день это день Гаита. В этот день мы уразу не держим. Мы режем курбан в этот день. Мольба, дуга. Мы должны по ночам стараться делать дуга. И днем, и по ночам, естественно, но по ночам больше, потому что тахаджуд намаз, у него саваба больше. Раздача садака. Садака надо давать в эти дни побольше. Почему именно садака в эти дни надо давать побольше? Потому что это праздничные дни. А в праздник нужно, чтобы люди радовались. Радоваться с деньгами легче, чем без денег. Да? Когда у тебя есть деньги, радоваться приятнее. Ты можешь купить сладости, можешь поменять одежду, можешь салют запустить в конце концов. Это тоже денег стоит. И когда ты даешь помощь кому-то, деньги даешь, для них эта радость увеличивается. Для них радость увеличивается. В их жизни что-то меняется в связи с этим праздником. Есть такие люди, которые нуждаются, дорогие друзья. Альхамдулилля, что таких людей, может быть, мы не видим, может быть, их мало, альхамдулилля, сейчас, но такие люди есть. Списки ходят у нас по городу, поэтому особенно таких много, я не знаю почему, но таких много одиноких женщин с детьми. Одиноких женщин с детьми много нуждающихся. Они и работать не могут. Многие из них даже жилье снимают просто. Это во всем виноваты наши жены. Потому что не разрешают взять нам вторую жену. И эти женщины, они страдают из-за этого. Понимаете, нет уж женской солидарности среди женщин. Нет просто. Где их вера, да? Где их женская солидарность, дружба? Вообще, удивительно. Вот эти 10 дней как раз можно жениться на них и сказать, что Аллах Тааля так сказал. Надо помогать. Да. Нуждающихся людей много, дорогие друзья. Много. Поэтому их можно найти, и надо стараться помогать вот эти 10 дней. Ну и, соответственно, покаяние. Каяться. Как мы каемся в конце всего, так мы каемся в конце года. Раз конец года, Зуль-Хиджа, раз благословенные дни, раз день Арафа, когда молитвы принимаются. А когда ты душой с хаджиями во время Арафа, иншаллах, Аллах Тааля тебе тоже даст такой саваб, и Аллах Тааля примет покаяние. Вот эти вот дела можно делать в эти дни. Абу Дарда говорит, я слышал, как пророк, саллаллаху алейхи сказал: какое сожаление тому, кто лишился благ первых 10 дней месяца Зуль-Хиджа. Пусть для вас пост будет обязательным только в 9-й день. То есть среди 10 дней, мы сказали 9 дней это поста, и среди 9 дней самый большой саваб за 9-й день, за день Арафа. За день Арафа самый большой саваб будет до этого. Вы знаете, даже у татар есть такая пословица: «Бугун Арафа кана тугуль». Или «Иртека Арафа кана тугуль». Знаете пословицу, да? Не знаете вот такую пословицу? Что это значит, эта пословица? Когда, например, человек
не спит допоздна, когда он отдыхает и забыл, что у него завтра дела, ему говорят «Иртега гарафа күні түгел». То есть завтра не праздник. Вот это означает. «Иртега бейрам түгел». Завтра не праздник, давай спи, отдыхай завтра на работу. Это значит, что день Арафа татары праздновали как большой праздник. И отдыхали. Для них это был выходным. Днем праздника до этого. Даже вот поэтому осталась такая пословица. Пророк ﷺ говорит, ибо за пост в этот день, в день Арафа, обещано бесчисленное количество наград. Мы сказали, что за день Арафа, за один день поста будет записано саваба, как за 2 года поста. Как за 2 года уразы. Это очень много, дорогие друзья, за один день получить, как за 2 года. В эти 10 дней Аллах Тааля дал Мусе, алейхиссалям, некоторые дуа. Вот 2 из них зачитаем. Ла иляха илляллах, вахтаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду, юхи ва юмит, ва хуа хайю ла ямут, биядихил хайру, ва хуа аля кулли шайин гадир. Это дуа было дано еще Муса, алейхиссалям, в эти 10 дней. Также это дуа мы знаем, зикр. Есть еще другой зикр. Ашхаду ан ла иляха илляллаху вахтаху ла шарика лах, إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ له صاحبة ولا ولدا. Вот этот дуа тоже, зикр, был дан Мусе, алейхиссалям, во время 10 дней Зуль-Хаджа. Также пророк ﷺ говорит, для Аллаха нет величественнее и любимые, чем эти 10 дней Зуль-Хаджа. И поэтому в эти дни фаакфиру фиха такбир, ват тахмид, ват тахлиль. И побольше в эти дни говорите такбир, Аллаху Акбар, Тахмид, Альхамдулилля и Тахлиль, Ла иляха илляллах. Вот эти 3 вещи, 3 слова почаще говорить. Все эти 3 слова есть Аллаху Акбар, Ла иляха илляллах, Валлаху Акбар, валилляхи лхамд. В этом, скажем так, зикре все эти 3 вещи есть. И такбир, и тахмид, и тахлиль. Желательно говорить эти вещи про себя. Эти слова про себя. То есть не обязательно ходить по улице и кричать Аллаху Акбар, когда раньше люди ездили верхом и кричали, говорили Аллаху Акбар, да? И спросили у сахабов, так можно делать? Кричать. Сахабы сказали, так делают только ткачи. То есть неграмотные люди. Не обязательно это кричать, надо про себя. Но если ты говоришь это вслух немножко, среди мусульман, чтобы они вспомнили об этих словах и тоже говорили, то ничего страшного нет. Начиная с 9-го дня, дня Арафа, с утреннего намаза мы начинаем говорить слова вот эти такбира. Эти дни такбир ташрик, не такбир ташрик. После каждого намаза мы говорим, иншаллах та'аля. Вот такие, дорогие друзья, хорошие дела можно делать в эти 10 дней, и такие значимые они являются для нас эти 10 дней. Поэтому, иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам возможность праздновать наши праздники, встречать наши праздники, чтобы это было у нас вошло в быт, чтобы мы также ждали эти праздники и 10 дней, и Арафа, и Курбан, и Гашура, и любой Лейлятуль Кадр, Рамадан ждали так же, как в детстве мы ждали Новый год. Как в школе ждали 23 февраля, когда нам подарят носки, одеколон, там еще что-то, да? Потому что действительно это как были как праздником для нас. А других праздников мы не знали религиозных. Но если мы для своих детей сейчас организуем это, будем устраивать для них праздник, у них это в душе также останется. Когда они вырастут, у них тоже будут приятные впечатления от этих дней. Они скажут, как же хорошо, да? Вот в детстве было интересно, Курбан, подарки давали, там, все, куда-то ездили мы там с папой, мамой там и так далее. Вот так, дорогие друзья, мы тоже должны для своих детей, для своей семьи это организовать. Теперь маленькое объявление. Значит, Курбан Байрам в этом году будет 1 сентября. Значит, день Арафа будет за день до этого, 31 августа.
1 сентября солнце выходит в 4:47. И утренний намаз мы читаем где-то в 3:45, в 3:47 в мечети. Можно пораньше прийти. А намаз фарз будем читать 3:45, 3:47. Ага. Да, конечно, надо. Конечно. Ага. Да. Можно. Трактора нет. Трактор надо себе подарить. Вот видите, человек сказал, трактор надо подарить. Садака можно давать, чтобы трактор купил. Гаид намаз будет в 5:15, в 5:20 после выхода солнца. И после намаза уже расходимся. Кто-то делает хурбан, кто-то домой, кто-то следующий день будет резать хурбан 2 числа. Потому что хурбан можно делать 3 дня подряд. 1, 2, 3 числа, но 3 числа только до захода солнца. Если человек до 3 числа не успел до захода зарезать хурбан, то он уже после 3 числа резать не может. Не потому что бараны закончились, а потому что все уже, время вышло. И чтобы хоть как-то возместить, он может дать садака, стоимость барана, но саваб хурбана он уже получить не может. Даже если он хурбан вот не зарезал 3 дня, а потом решил раздать, ну, жалко, что не получилось саваба, да, раздам-ка я 100 миллионов рублей. Саваб хурбана уже не получит. Поэтому, дорогие друзья, это не небольшое животное, стоит недорого, а саваб за это будет без счета. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.